100 тапкыр әйткәнче, бер тапкыр эшләп күрсәт. Ул тумышы белән музыкаль гаиләдә. Кичкенә вакытында хирург булырга хыялланса да, әтисе юлын хуплап, җырчы булып китә. Ә бу көндә ул хыялларын чынга ашыра. Яшь әни, бәхетле хатын һәм Венера Ганиева классына укырга керергә хыялланучы кыз. Әлеге иҗат хыялларындагы уңышлар теләп калабыз. Ә бүген әлеге гүзәл кунак, ачыктан-ачык әңгәмәдә кунакта. Серләрен ачар микән? Менә хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, ачыктан-ачык әңгәмәне башлыйбыз. Бездә бүген кунакта яшь башкаручы Лейсән Ихсанова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Исәнмесез, тамашачылар, хәерле көннәр. Сәлам, Ильяс. Сәлам, Лейсән. Лейсән, син инде тумышың белән чынлап та бик иҗарлы гаиләдән икәнсең. Әтиең данлыклы дәүләт ансамбленең танылган солисты, апаң Татарстанның атказанган артисты. Җырчы булу синең өчен ул алдан сайлаган юл булдымы? Әйе, чыннан да шулай. Мин Казанда туып үстем. Әти-әниме бердән-бер кыз. Чыннан да әтием 12 ел дәүләт җәһанби ансамблендә эшләде. Апам да. Апам сөйләвемә караганда артистлар гел безнең гаиләдә безгә кунакка киләләр иде. Алар гел минем әбине җырлаталар иде. Әби минем җырлый иде. Аның кебек гел җамал җырлаучы кеше юктыр дип сакланалар иде. Бабам минем тальян гармонда уйнады. Шуннан соң музыка юлын сайладым дип, менә шул этәргеч булды дип уйлыйм. Гел җамал җырын син дә җырлый аласыңмы бүген көндә? Нәгә әбиеңгә охшатып дип. Юк, мин башка җырны башкарамын. Ул минем әтиме апасы Налепаның репертуарыннан. Алар бергә Рәмзия Зиннатуллина белән легендар дуэт булдылар. Аларның репертуарында Бөдрә таулар, Ялгыз агач, Ышанам дигән тагын да күп җырлар репертуарда бар. Менә Бөдрә тауларны мин бүген бер өлешне җырлап китермен. Без бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Рәхим ит, Лейсән. Бөдрә таулардан җиленнән тирбәлә талгын гына бер сандугач өзелеп маңнарын агылдыра. Ул гүзәл кыш безгә ниләр әйтергә телигән, әллә монда килгәннәрнең хисләрен сөйлим икән. Әфәрин, Лейсән, шундый матур итеп башкардың. Чын Бөдрә таулар булды бу. Рәхмәт, бик зур. Гәрчә бүгенге көндә яшь башкаручы булсаң да, балачакта бөтенләй хирург булу турында хыяллангансың икән, Лейсән. Әниң синең ялгышмасам ашыгыч ярдәм бүлегендә фельдшер булып эшли. Бәлки шуның өчендер, шулай бит? Әйе, әниемә карап, минем шундый хисләр туды, кешеләргә ярдәм итү. Бу хис минем нәкъ 9нчы класска кадәр яшәде. Шуннан соң безнең шундый кичкенә генә хәтирә мәктәп елларын искә төшерү. Мин үзем музыка мәктәбендә укыдым, фортепиано бүлегендә, ләкин җырлаган юк иде минем. Ничектер фортепиано кереп, гел фортепиано, сольфеджио шундый фәннәрне генә мин укыдым, укып чыктык.
Аннары мәктәп елларда һәрбер класстан бер номер кирәк иде. Миңа әйттеләр, син бит музыка мәктәбендә укыйсың, әйдә берәр җырла. Мин дә басып тордым да мәйтәм, яра, хәзер җырлыйм. Шуннан соң китте минем тормышым, гел концерт, конкурс, укытучылар бик ачуланалар, һаман актовый залда дип инде. Шулай актовый залда гел идем, һаман сайын нидер постановкалар куя идек. Без әле Сибгат Хаким музеенда экскурсовод булып та булдым. Сибгат Хаким музыки дигән колонканы алып бардым. Афәрин. Әйтәсем килә, минем иң тәргеч кешеләрем булды. Ул татар теле һәм әдәбият укытучы Гулизм Ходиловна. Менә анардандыр башлап китте минем тормыш юлым. Һаман сайын мине әйдә дип алып барды. Без аның белән кая гына бармадык. Шуннан соң менә мин ничектер музыка юлын аңа да рәхмәт әйтәсем килә. Шулай да ни өчен хирург булып китмәдең сөйлисең? Белмим, ничектер менә шуннан җырлап китеп, миңа ничектер җыр юлы ошады. Тамашачы янына чыгып, матур җырлар башкарып, тамашачы кул чаба башлаганда, ничектер миңа бик рәхәт булып китә иде. Шуннан соң миңа ничектер бу хис башка амплуа дип әйтәләр, менә шул амплуа кереп китеп, ничектер башка дөньяга омтылып. Менә хәзерге вакытта мин әле яшь башкаручы, әле шул юлда гына, әле шул адымнарны гына башлап җибәрәм. Шуңа күрә мин тамашачыны үземнең ничектер эчке дөньям белән яулыйсым килә һәм бөтен сүзләремне, әйткән сүзләремне тамашачыга ирештерәсем килә. Җыр белән. Бик әйбәт хыяллар белән яшисең, Ләйсән афәрин. Шулай да синнән нинди хирург килеп чыгар иде бүгенге көндә? Мин уйладым да, бик әйбәт. Әле һаман да уйлыйм да, бер көнне утрам да бер кино бара иде, врачлар турында мәйтәм, мәйтәм, хәзер миндә шулай булыр идем. Ак халат киерим, уйларымда бар шундый һаман да, бәлки әле бар. Соң түгел бит әле. Аннары уйлыйм да, бит җырларга яратам, анда бит җырлап булмый. Мәктәпне тәмамлагач, син әлбәттә инде данлыклы музыка училищесына укырга керәсең, ләкин гади генә бүлеккә түгел, татар халык җырлары бүлеге. Нишләп шушындый халык башкарылышын сайларга булдың? Ләйсән, чөнки бүгенге көндә бит күпләр эстрада юнәлешен, заманча юнәлешләрне сайлыйлар, син халык. Дөрес, минем һәр вакытта да ничектер катлаулы юллар белән барасы килә иде. Һаман сайын хәзер дә һаман үсәсе килә, тавышны үстерәсем килә. Бу чорта да мин бик ярата идем татар җырларны башкарырга. Шуңадыр инде мәхәббәт туды халык җырларга. Ничектер менә гел конкурсларда, мәктәпләр, концертларда мин татар телендә җырлар җырлый идем. Шул кичкенә вакытта әбиеңнең гел җамалны җырлавы инде күңелеңдә мәхәббәт тәрбияле килгәндер. Әле әтием дә уйнап, бездә гел татарча, татар халык җырлар иде, бездә гел яңгырады музыка. Безнең өебездә ул башка илләрдән ничектер аерыла иде дип әйтимме соң. Бездә һәр вакыт булай җыелышып, бер түгәрәк өстәлгә без утыра идек, җырлый идек. Безнең ничектер башка менә иде, гаилә дип әйтим инде, җыр белән, атмосфера башка. Мин дә җырларны бик ярата идем, тыңларга да, әтием ничек башкарады, Наилә апа да ничек башкаруын да бик ярата идем. Менә шулай итеп, музыка коллективына кереп, мин шунда укып чыктым һәм Татарстан дәүләт җыр һәм би ансамбльгә барырга дип уй килеп чыкты. Мин анда бер ел эшләдем. Аннары кияүгә чыгып, хәзер бала үстерәбез. Менә ни булды. Хәзерге вакытта декрет ялым бетте һәм яңадан шундый максат куйдым үземә, эшкә кереп, яңа үрләр ялыйсым килә. Һәм тагын да зордан зур уңышлар булсын минем ялымда. Тагын да тавышым ныграк үсәсен дип шуны телим. Менә сөйләп киттең, әтиеңнең сукмагыннан, әтиең изеннән син дәүләт ансамблендә эшкә керәсең, бер ел эшләргә дә өлгерәсең. Бу вакытта
гаиләң нинди хисләр кичерде? Әтиеңнең изен дәвам итәсең. Әйе, мин үземне безнең гаиләбезнең династия дип саныйм. Чөнки музыка династиясендә мин калдым һәм мин шул юлны башкарып чыгарга тиеш дип инде. Аларның ышанычларына яклыйсым килә. Әйе, бик шатландылар һәм хәзерге вакытта да аларга дога булып ирешсен минем сүзләрем. Чынлап та синең әтиең соңгы васыяте иттереп, кызым кеше арасына чык, күрен, клип төшер шибәрлегең дә, тавышың да бар дип васыят әйтеп калдырган, ялгышмасам, бу якта шушы сүзләрне тормышка ашыру өчен үтәлгән синең адымың булдымы? Август айында әле без сөйләшеп киткән идек. Әне син дә бит клип төшерә аласың, ничек син клип төшермисең? Әне шул клип җибәрдем дип әйтәм, каян миннән килсен инде? Ничектер шундый уй булды. Нишләп шундый матур тавышты? Ничектер була микән, юк микән, шундый уйлар килде. Икеләнү шулай да булган, чынлап та. Әйе, шундый хисләр булды. Шуннан соң менә әтием киткәннән соң инде, үлеп киткәч, бер ярты ел узып, мин шундый зур юлга басам. Хәзерге вакытта бик бәхетле, чөнки 2 клип төшердем. Минем иң зур хыялым чынга аша башлый. Әле ашты дип әйтә алмыйм, чөнки әле юлым озын. Әле барырга да кирәк, ирешергә кирәк. Синең алдагы хыялың, иң зур хыялларыңның берсе ул Венера Ганиева классына укырга керү, мәдәният институтында. Әйе, беренче училище кергәндә, училище бетереп, аннары аның классына керергә дип хыялландым. Аннары ничектер эшкә кереп, бу уйлар минем башымнан китте дип әйтим инде. Менә быел мин декретта булганда, балам инде зур. Мин хәзер бөтен конкурсларда катнашып, шулай ук Венера Ахатованың конкурсында беренче урын яуладым, Сандугач Соловей. Һәм әлеге вакытта уйларым күп, сер булып калсын. Сер булып калсын, чынлап та. Ләкин шулай да бер өлешен ачып китик. Ни өчен шушы классны сайладың? Венера Ганиева классы данлыклы, билгеле. Ул күптән килгән хыялың, әллә очраклы рәвештә шул хыялга килеп чыктың? Миңа бик ошый татар халык җырлары. Аларны башкарырга академ вокал белән. Әйе, академ вокал белән. Әйе, ничектер озын иттереп, шулай ук бөтен тын алып, ничектер миңа шул направление дип әйтим инде, миңа бик ошый, шуңа күрә менә шундый уйлар бар иде. Һәм әлеге вакытта мин ул турында уйлыйм. Ниндирәк күнегүләр ул менә тын алу дигән безнең тамашачыларга да күрсәтеп китә аласыңмы? Халык җырларын сыйфатлы иттереп башкару өчен яшь җырчы нинди күнегүләр эшләргә тиеш? Булай күнегүләр иң мөһиме ул тирән итеп сулыш аудиогаларын димәче. Тыныч булу һәм ныклап басып тора кирәк, чөнки бөтен гәүдәң ныктырга тиеш. Һәм безгә гел әйтәләр иде, булай җырлаганда монда ачыла безнең купол дип инде әйтим инде, зевок менә шул безнең ачырга тиеш һәм резонаторларга тавыш китә. Менә ничек? Һәм шуннан соң инде сыйфатлы халык җырлары дөньяга туа башлый. Әйе, шулай. Минем максатым гомумән микрофонсыз җырларга. Хәзерге вакытта микрофон белән җырлар. Минем шундый уйларым бар, менә татар халык җырларына яңартырга ничек итеп пропаганда ясыйм килә. Ганзия Зинатуллина Валиеваның җырларын үзем җырлап халыкка ирештерәсем килә. Менә шундый дуэт бар иде дип, аларны онытмасыннар һәм шул җырлар халыкка, халыкның йөрәгендә калсыннар. Чынлап та синең хыял максатларың бик якты дисәң. Уңышлар телибез. Әлегә беренче өлешне тәмамлап, әйдә шушы тәмледән тәмлебезнең шәйләребезнән тәм-томнарыбызны авыз итеп рекламада карабыз әле. Бездә реклама. Тәмле шәйләр эчеп, без инде ачыктан-ачык әңгәмәнең икенче өлешенә дә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бу кунакта яшь башкаручы Лейсән Ихсанова. Лейсән, һәрбер кеше дә ирекле булырга ярата.
Кеше бу дөньяга ирекле булу өчен килә. Син ирекле булуны ничек аңлыйсың? Ирек турында еш уйланасыңмы? Юк, мин ничектер үземне гел әни дип күз алдыма китерә идем. Һәм мин бик бәхетле. Без тормыш иптәшем белән 8 ел бергә бала үстерәбез һәм безгә бергә бик рәхәт, бик күңелле. Син күбрәк кыз вакытында ирекле идеме? Әллә инде бүгенге көндә әни, яраткан тормыш иптәше булгач иреклерәкме? Бала чакта һәм хәзер. Әти-әниемә бик зур рәхмәт. Алар миңа гел ирек бирделәр. Алар миңа гел йөрәк белән сайла дип, мин һәрбер эшемне, ниндидер омтылышымны мин һәрвакыт йөрәк белән сайладым. Миңа гел шулай әйтәләр: "Кызым, менә ничек син телисең? Менә синең теләгең безнең өчен иң кирәкле." Үзең ничек яраткан эш булсамы, яраткан һөнәр булсамы, бер нинди хобби дип әйтим инде, мин һәрбер нәрсәне үзем сайладым. Мин үземә ясыйдым, ничек әйтим инде, распорядок. Мин музыка мәктәбе иде. Тәртибең бар иде. Тәртибе бар иде. Музыка мәктәбендә, аннары мәктәпкә яки иң беренче мәктәп, аннары музыка мәктәбе. Минем гел ниндидер планнар бар иде. Ләкин мин хәзерге вакытта да иремә бик зур рәхмәт. Ул мине гел концертларга җибәрә. Мин баланы аңа калдырып, бер кая җырлап, концертта катнашып, җырлап китә алам. Миңа ничектер ирек ул халәтем. Ирек булмаса, мин ничектер сусыз гөл кебек. Ул миңа кирәк. Мин мин җырлар да язам. Ул миңа шул өчен кирәк. Психологлар әйтә, һәр үз-үзенә ышанган кеше үзенең ичке дөньясына күз сала белергә тиеш ди. Син үзеңнең ичке дөньяңа күз сала беләсеңме? Әйе, ул минем кичкенәдән. Мин аны белмидем, каян менә ул миңа шулай килеп чыкты, каян килеп чыкты шундый әйбер. Мин гел ярата идем авылга кайтып, һаваларда йөреп, шишмә янына төшеп, шунда утырып, сәгатьләр буе утырып. Менә ничектер миңа бик мин ничектер ярата идем хыялланып утырырга, үземнең киләчәгемне күз алдыма китерә идем. Ләйсән сиңа билгеле җырчы буларак та, әни кеше буларак та яхшы кәефне һәр даим булдырып торырга кирәк, чөнки аңлашыла тамашачыңга да, балаңга да синең кәефең тапшырылып килә бит. Ничек үзеңдә менә шат күңеллекне, шундый күтәренке кәефне булдырасың? Буш вакытында ниләр белән шөгыльләнәсең? Мин үземне гел позитив итеп саныйм, гел позитивта буласым килә. Буш вакытларны без гаилә белән уздырабыз. Катокка да бик йөргә яратабыз. Велосипед белән дә чыгабыз җәй көне. Безнең кыш көне каток, җәй көне ул безнең велосипед. Сәламәт яшәү рәвеше сезнең гаиләдә беренче урында. Тырышабыз. Гел килеп чыкмый, ләкин вакыт табарга тырышабыз.
Син бүгенге көндә Лейсән беренче чиратта дип әйтик яшәни. Әлбәттә инде синең мәхәббәт җимешен кызың бар. Ничек соң бүгенге көндәге яшәниләргә дип әйтик, яшь тормыш иптәшләренә шул вакытта яхшы әни дә һәм төпле терәк тә булып калу. Синең моның махсус серләре бармы күңелеңдә? Балага караганда, ул инде баланы яратырга кирәк. Миңа гәләтәләр менә баланы менә бу өчен әрлисең, бу өченме? Бала бит ул бала, ул синең балаң һәм ничек ул бит иң беренче сине күрә. Менә син ничек эшлисең, ул бөтен нәрсәләрне синең кабатлый. Безнең гаиләдә шулай булды. Мин ничектер һаман саен әти-әнидән үрнәк алып һәм ул чыннан да шулай. Балагыз кемгә ошаган күбрәк? Җырга сәләте бармы? Инде 3 яшь ялгышмасам сизелә башлаганда. Әйе, безнең кызыбыз Эльвина, ул инде әтисе. Ул бик әтисенә ошаган. Ләкин җырга мин бер көнне музыка куйдым. Без инде уйныйбыз. Ул басып тора, бии. Минем клипларны күрсә, әни дип җырлый башлый. Бул дип шулай җырлый. Аның мөнәсәбәте булса, бөтен көчемне куеп, мин балага булышырмын. Менә бу иҗат юлын сайласа инде җырчы булырга мин. Димәк, син балаңның җырчы булуына каршы булмаячаксың. Юк, үзе ничек теләсә, менә әйтсә, врач булам дип, врач булсын. Йөрәккә генә үзеңә ничектер йөрәгенә фаз булса инде, ярата торган һөнәр булса гына шул чакта. Җырчы булам дисә, җырчы булсын, юрист булса, юрист булсын, бәхетле генә булсын, исән сау сәламәт генә Шунда булсын. балалар бәхетле исән сау булсыннар. Лейсән кешенең камилләшү ул һәр вакытта да үз-үзе белән көрәшкә бәйле. Үзеңне ничек көйсең, синең нәтиҗәң дә шундый булачак. Шулай да көрәш ул ихтыяр көче. Синең ихтыяр көчең бармы? Һәм ни дәрәҗәдә ул нык? Белмим, мин гел үземнән таләп итәм бөтен нәрсәне, һаман саен үземнән. Менә мин булдыра алмасам, шул арада үземә максат куям, шул дәрәҗәгә дип әйтим инде ирешергә. Үз белән көрәш бара. Бүгенге көндә төп ихтыяр көчеңне күрсәткән өлкә ул кайда? Музыка, тормышта. Мин уйлыймдыр инде ул тормышта. Тормышта бала тәрбияләүдәме, әллә инде тормыш иптәше буларак шулар уйлыймы? Бала белән дә, тормыш иптәш белән дә. Алар ничектер ике бәйле. Дөрестлек ачы, ялган татлы Лейсән. Алданган чакларың булгалыймы? Без бөтенебездә кешеләр, безнең бөтен сыйфатлар да бар. Бәлки бардыр. Ансын инде төгәл әйтә алмыйм. Сине еш алдыйлармы? Яки инде син дөрестлек хуҗасымы? Андый да вакытлар була. Ышанучансың? Әйе, мин ышанам, кешеләргә ышанам. Кешеләрнең иң яхшы сыйфатларны күрергә омтылам. Синең өчен ачы дөреслекме, әллә татлы ялганмы? Ачы дәреслек. Ачы дөрестлек шулай да. Дөрестлек, Күңелең яраламыймы? Менә ишеткәнем бар шундый фикерләр, кайбер әле танылган шәхесләр әйткәннәре бар, татлы ялган кайбер очракта яхшырак та бит дип. Беләсезме, мин ничектер сизәм, менә мине алдалып булмый. Мин ничектер миңа әйтәләр иде, менә ничек син шуны беләсең дип, кайвакытта менә шулай була дип, мин ничектер шулай уйлап җибәрәм дә, һәм менә дөрес шулай була. Син сиземле көчең бармы? Белмим, мин аны әйтә алмыйм. Бар микән, ничектер ул русчасы инде шестое чувство бардыр инде ул. Кайвакытта утырам да бер нәрсә булса, менә булай килеп чыкмас микән ул. Бәлки менә шулай чыгар инде. Мин беләм инде, менә булай чыга икән. Юк, бәлки менә башкача чыгар микән. Шундый уйлау бар миндә. Мин сизәм, бөтен үземә карата, кем мине ярата, кем яратмый, ничектер сизү хисе бар минем. Шуңа күрә миңа иң беренче дөрес җавап кирәк, шуңа күрә. Мин аны бик тыныч кына тыңлыйм, һәм миңа иң мөһиме шушы. Син дөрестлек яклы кеше буласың. Хыялланудан туктаганың бармы Лейсән? Кеше хыялланудан туктаса, нәрсә була? Әллә инде хыяллану яхшы, ләкин файдасызмы? Мин шулай дип әйтәм, хыялымнан туктаган юк минем. Авыр булса да, кайвакытта
Хәзерге вакытта бит безнең интернет белән бәйле, кай вакытта бит әйтәләр, язалар, андый да очраклар бар. Кеше үз фикерен яза. Гомумән инде ул минем әйтүемчә инде кешегә барыбер максат куярга тиеш. Менә ничектер үсәргә кирәк. Һәм юк, мин һәрвакытта үз хыялым белән яшим. Ничек авыр булмаса да, нинди тормыш нинди генә сукмаклардан алып бармаса да, мин ышанам, барысы да булачак. Һәм мин монда. Әле мин 1 ел алдан аны күз алдыма китерә алмый идем. Менә мин монда булам дип, мин клиплар чыгарам дип, андый уй булмады да. Менә хәзер мин монда. Хыяллар чынга аша. Аша. Чынлыкта хыяллар чынга аша. Гомумән, син үз-үзеңә ышанып яшисеңме? Үз-үзеңә ышанган кешеме? Шулай 100%-ка әйтә алмыйм. Гомумән, кеше бит ул тыңлый, бик кешенең сүзләре дә була, ничектер шул сүзләргә карап, аннары уйлыйсың, бәлки булай дип инде, бәлки менә булай бик әйбәт итеп башкарам дип инде җырны да. Бик көчле минем таянычым, ул минем гаиләм һәм минем җыр авторым Мирзапа. Бик җылы мөнәсәбәттә без аралашабыз, ул миңа гел булыша, бик күп сүзләр, матур сүзләр әйтә, җылы сүзләр. Ул минем йөрәгемне иретә. Тапшырыбызның ахырында Ләйсән сине киләчәк турында уйландырасыбыз килә. Һәр инде сәхнәгә чыккан кеше үзенең ни өчен чыкканын, нинди җыр бүләк иткән һәм үзенең миссиясын уйларга тиештер. Синең киләчәктә сәхнәдә булуыңның, җырлар, музыка бүләк итүеңнең төп бурычы нинди? Мин бу сорау турында бик күп уйладым. Һәм минем халыкның йөрәгендә эз калдырасы килә. Күбрәк татар халык җырларын кертәсем килә репертуарыма. Һәм аның халыкчанны калдырып, яңартырга, яңа аранжировкалар, тагын да матуррак итеп, халыкка үземнең җырларымны бүләк итәсе килә. Җырның йөрәге калачак, ә син аны үзеңнән яңалык istәячәксең. Хәзер мин шул юлда башладым гына, бу иҗат юлымны. Һәм алда да зур уңышларга ирешәсем килә. Шуңа күрә юлым әле башлана гына, иҗат юлы. Башланган юлың якты булсын, Ләйсән. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен сиңа. Рәхмәт бик зур сезгә. Мөхтәрәм кунагыбыз Ләйсән Ихсанованың бүген үземә берничә сыйфатын язып алып калдым. Тыйнак, яхшы тавышлы һәм булачак халык мәхәббәтен яулаучы кызыбыз насыйп булсын. Инде без, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Киләсе атнага кадәр рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз.